Тормышның иң кызыклы үзенчәлекләренең берсе аның төсле булуы. Төстең табигатен аңлар өчен аны дулкын итеп күз алдына китерергә кирәк. Тик аңарчы, әйдәгез гомумән дулкыннар турында сөйләп китик. Океан уртасындагы көймә эчендә утырып, судагы тәләкәнең ничек тибрәнгәнен күзәткәнегезне күз алдына китерегез. Тәләкә хәрәкәтенең кабатлануын сез шундук күреп аласыз. Ул гел бер төрле юнәлештә хәрәкәтләнә. Аска өскә, аска өскә. Бу кабатланучан яисә периодик хәрәкәт дулкынның асыл сыйфаты. Аннан сез тагын бер нәрсәгә игътибар итәсез. Сез секундомерыгызда тәләкәнең иң иске ноктага менеп, иң аскы ноктага төшкәнче үткән вакытын билгеләп куясыз. Әйтик, бу процесс 2 секунд дәвам итә ди. Физиклар телендә әйткәндә, сез әле генә тәләкәне хәрәкәтләндерә торган дулкыннарның тибрәнү периодын үлчәдегез. Бу исә дулкынның тулы хәрәкәтен бер тапкыр ясар өчен киткән вакыты. Дулкынның ешлыгын тапканда, шушы ук мәгълүмат башкача асылу белән дә күрсәтелергә мөмкин. Ешлык исеменнән үк күренгәнчә, дулкыннарның тибрәнү ешлыгын төгәлрәк әйткәндә 1 секунд эчендә ничә дулкын үткәнен белдерә. Әгәр дә сез дулкынның ничә секунд дәвам иткәнен белсәгез, сез 1 секунд эчендә ничә дулкын үткәнен җиңел генә таба алачаксыз. Әгәр дә дулкын 2 секунд дәвам итсә, дулкынның ешлыгы секундына ярты дулкын булачак. Ярарсың, тәләкәне калдырып торыйк. Яктылык һәм төскә күчик. Әгәр дә яктылык дулкын икән, аның да ешлыгы булырга тиеш, шулай бит? Нәкъ шулай. Баксаң, безнең күзләребез таный торган яктылык ешлыгының исеме бар икән инде. Ул төс дип атала. Әйе, дөрес. Чөнки төс ул яктылык дулкыннарының тибрәнү тизлеген үлчәү. Әгәр дә безнең күзләребез кирәкле дәрәҗәдә тиз күрә алса, без тәләкәнең тибрәнү ешлыгын тапкан кебек үк яктылык дулкыннарының тибрәнүен дә таба алган булыр идек. Тик без күрә торган яктылыкның ешлыгы бик югары. Ул аска өскә секундына 400 триллион тапкыр тибрәлә. Шуңа да без аны дулкын рәвешендә күрә алмыйбыз. Ләкин без аның ешлыгын төсләреннән билгели алабыз. Иң түбән ешлыклы төс кызыл, ә иң югары ешлыклысы шәмәхә. Бу ике төс арасындагы барлык ешлыкларның яктылыгын без күренә торган спектр дип атыйбыз. Димәк, өстәлебездә сары карандаш ята дип алыйк. Кояш барлык төсләрне үзенә җыйган яктылык шәчә һәм бу яктылык каләмгә дә төшә. Каләм сары төсне башка төсләргә караганда ныграк чагылдырганга күрә, сары төстә булып күренә. Зәңгәр, шәмәхә яисә кызыл төсләр белән нәрсә була? Алар йотыла. Аларда булган энергия җылыга әверелә. Башка төстәге әйберләр белән дә шул ук хәл кабатлана. Зәңгәр әйберләр зәңгәр, кызыллары кызыл төсне чагылдыра. Ак әйберләр бөтен төсләрнең дә яктылыгын чагылдыра. Кара әйберләр киресенчә барлык ешлыкларның яктылыкларын йота. Шуңа күрә кояшлы көнне яраткан Металлика төркеменең кара футболкасын киеп бик яхшы фикер булмастыр. Тәрҗемә Розалия Шакирова, монтаж Алина Галиәхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.